Biz məktəblərdə hər yıl jüridiriyik, 26 yıl. No, bu yıl mənə kübrək buldu. Mənə min kişə buldum ikinci gimnaziyada. Bizim bu qonaqda jir festivalində qarab ketdi. Olda bolsa Tatar һәм башка төрки халыкларның Milli Kongress президенты bu uyushma Мәскәүдә урнашкан Ямалиев Рөстәм Фаиз улы. Бездә беренче тапкыр гына qonaqта түгел, әйдәгез алкышлап. Моның кыскача тарихи балалар һәм киләчәге нәрсәдән гыйбарәт бу күрешүләрнең? Беренчедән, Рөстәм Фаизович Мәскәүдә татарларны менә шулай берләштереп тора торган кеше. Анда штаб татар бар Мәскәүдә, мин анда үзем дә булдым. 2016 елдамы, 17 еллардамы инде чыгышта ясаганым, хәтта Мәскәү өлкәсендәге татарлар каршында, укытучылар каршында бик уңышлы гына эш алып баралар. Бигрәк тә татар теле юнәлеше буенча татар телендә сөйләшергә өйрәтү, шулай бит камил сөйләшергә өйрәтү һәм дөрестән дә төрле чаралар. Ул да булса безнең милли үзаңны уята торган чаралар. Хәзер Рөстәм Фаиз, сезгә сүз. Кыскача үзегезнең эшчәнлек турында сөйләп китсәгез һәм менә бу дөрестән дә Казанда, татарның мәркәз шәһәрендә яшәгән татар балалары белән һәм шулай ук шундый зур дәүләт, иң зур дәүләт булган Россия хөкүмәтенең төп шәһәрендә, Мәскәүдә татарлар ниндирәк тормыш алып бара, сез ниндирәк проектлар тормышка ашырасыз һәм Казанда укыган, татар гимназиясендә укыган балага отышлыракмы, әллә Мәскәүдә укыган балага яхшыракмы? Мен шушы сорауга җавап бирсәм, рәхмәтле булыр. Bizim Tatarlar bütün dünyaya sivilgen indi. Bizning ofitsial aytamiz indi 8 milyon yarım. Şunun 5 yarımı bizning Rossiyada tura indi. 2 milyonu şul ko'proq bizning Srednye Aziyatskiy respublikalarda bek ko'p. Qozog'iston, Kirgiston, O'zbekiston. И bizning şul 5 milyon yarım indi. 2 milyonu чуть больше Tatarstanda. Ondan so'ng endi eng ko'pisi bizning tura 1 milyondan ko'p Bashkiriya. Ondan so'ng gina bora Tyumen, Ульяновск, ondan so'ng Мәскәү. Шулар инде менә шул Россиядә шундый татарлар тора инде. Без татарларны барсында җыябыз. Менә безнең жаңа проект безне бөтен җирдә хәзер ачыланалар. Бөтен җирдә без искә төшерәләр безне. Безнең бар якташлар православный татарларда, алар да бездә хәзер. Безнең шәйдә алар барыбер татар, алар барыбер безнеке, алар барыбер безнең кредә булсын. И без Мәскәүдә җыябыз тюркский халыкларны. Беләсез нәрсә тюркский, да? Ну кемнәр менә тюркский әйтегез? Тагын. Безнең тюркский халыклар 300 миллион. Менә Азербайджан, Узбекистан, Турция. Значит, менә тюркский именно. Например, Таджикистан, алар не тюркский. Bazım var Farsi, da biləsiniz, da mənə bizdən şuvaşlar, onlar tюркский, Yakuti tюркский, Gagaluzi var biləsiniz, da onlar da tюркский. Mənə көбісі onlardan bizə kilə, söyləşə başlay, и biz onlarını bik yaxşı anlayırız. Mənə Uyguri, Kumiki, bizdən Məskəvdə şunday təgə birgə anlanan til bilgəş, biz onlarını şaqırabız, şular bilən indi aralaşabız. Mənə min məktəblərdə indi çıxışlar yasayız, indi нәрсә turunda. Mənə biz devam etəmiz Tabiyev Fikret Akmedyanov'un işin. Mənim familiya Tabiyev, nərsəsi biləsizmi, yoxmu? Tabiyevni bilməyisiz. Mənə bizning respublikada Minixanov kim bizning? Reis. Şaymeyev kim buldu? Prezident. O buldu, boş kişi bizning indi. Mənə buldu, öz vaxtında Tabiyev. 20 yıl. Mənə onlar 33 yaşlı. Onu koydular Tatarstanda ilk boş kişi bilen indi. Boş kişi bulup. O buldu Persler Abkoma.
Менә ул чакта Советлар Союзы инде менә. Әбиләр, бабалар сезнең, әниләр сөйләрләр. Анда икенче замана булды, аңлайсыз да? Булды Союз Советский Социалистический Республика инде. Менә шунда ул инде анда куйгач, безнең, сез тарихны беләсез. Менә булды сугыш отечественный, шулай бит инде. Сугыштан соң күп заводлар күчте Казанга, Дербышкига. Монда инде шундый промышленный азрак потенциал булды. Онан соң күп җыллар Татарстанга безнең акча булмады инде. И шуннан соң по экономическим показателям дибез Татарстан бик на низком уровне был инде. Вот. И менә 60-нчы елларда инде 60-нчы Табеев килгәч инде менә ул 20 елда төзеде Минибаевск, Альметьевск, Зеленодольск, Нижнекамск, Челны, театр Камала в том числе. Менә шуннан соң инде безнең Татарстан шундый индустриальный республика булды инде. Менә шуңар Табеевның инде бик монда кеше күп, хезмәте күп, тәсире күп булды республикага. Менә КамАЗ булмасы, Нижнекамск булмасы инде. Шуңар инде менә шуның эшен без дәвам итәбез. И аңар быел 95 яшь. Менә сез интернеттан карагыз инде. Безнең оешманы карасагыз инде менә штаб Татар Москвы наберите. Менә безнең сез мәктәп бетергәч, институтка кергәч Мәскәүгә, барыгызга да инде штабта безнең килегез. Без анда бөтен шул Казаннан безнең инде һәр ел саен 150-200 кеше мәктәп бетергән кешеләр, шул җирдә акты институт бар безнең. Без алар белән инде аралашабыз. Менә сез килерсез безгә инде. Һәрбер кешенең хыялы бар. Менә җегетләрнең тоже үзенең хыялы бар. Менә ничек безгә Табеев ничек безне өйрәтте, шуны мин сезгә тапшырам инде менә. Нәрсә безгә гел көн саен сөйләде Табеев. Эшкә иртәрәк килегез бер сәгатькә, эштән калыгыз, тырышыгыз, үзенең профессиядә иң яхшы булыгыз. Менә и өмет, хыяллар сезнең зур булсын. Завышенные мечты дип безне менә. Врач булсагыз, килдегез сез больницага. Сез беренче көнне главврач булып, монда иң главный кеше дип үзегезне хис итегез. Министр здравоохранения булам дип хис итегез. Менә җегетләр президент Татарстана дип хис итегез. Менә бүгендән үк менә яхшы укыгыз, яхшы тырышыгыз. Өмет булса, хыял булса шундый, ул сезнең бөтен нәрсә була. Алла Тәгаләдән сорайсыз, тырышасыз. Менә шуңар инде менә шундый безгә ул шундый гел политика безнең алып барды инде менә. Шуңа менә хәзер бик азрак катлаулырак вакытлар безнең. Менә без аны тоже инде искә төшерәбез. Менә хәзер западный пропаганда дибез инде бик зур акча. Западная пропаганда на молодые умы повлиять пытается инде, да, вот. Шуны тоже карагыз, шул сайтларны смотрите, не смотрите эти сайты. Не заходите на эти сайты, лайк коймагыз, нигә мин сезгә моны әйтәм. Менә безнең быел выборы булды, кем депутат була, госорганы була, ул бөтен нәрсә хәтердә кала. Понимаете, 20 ел, 30 ел үтте, менә ул хәтердә кала. Шуңар шул пагубный сайты, европейский сайтларны лучше сез карамагыз, без алар студентларга гел шуны сөйләйбез инде. Вот. Менә кемгә сезгә шанырга, кемне сезгә тыңнарга? Менә укытучылар тыңнагыз, әти-әниләр тыңнагыз. Аннан соң инде мусульманство, бөтен нәрсә, бөтен сорауларга җавап бар безнең мусульманство. Православныйларга тоже җавап бар. Менә күп мәктәпләрдә без тоже чыгыш ясадык инде урыслар мәктәбендә. Тоже менә русская культура, русская кухня, русский фольклор. Тоже менә җегетләр, кызлар белмиләр. Менә без үзбез турында инде белергә тиеш. Безгә кирәк рух гадәтләрне сакларга. Менә нинди бай татар теле безнең. Нәрсә әйтәсем килә, менә сезнең директор башлады ул сүзләрне. Сезгә монда җиңелрәк, сез аның кадерен белегез. Матур шундый тел, матур культура, да? Менә без кичә безнең Акпарлар театр Зәңгәршәл. Кем булды Зәңгәршәлне күрде? Ну бит уникаль спектакль инде менә. Барыгыз, әти-әнигә әйтегез, Зәңгәршәлне обязательно карагыз инде. Ул бит фольклор безнең. Менә кадерен белегез. Җырлар җырлагыз, менә мин сезгә хәзер чыгыш ясыйм, мин сезгә күрдем зур шундый возрастагы, ник шундый павоз кешедә. Но менә сезнең бар племянники, сезнең бар энеләр, может быть, братья, сестры, двоюродные соседи. Менә сез аларга уже зур кеше күрәсез. Менә сезне бүген мин карадым концерт, күбегез сезнең бии яхшы, күбегез
жырлайсыз. Менә сез өйрәтегез шул татар җырларын үзегезнең шул энеләргә, туганнарга. Татар биюләрен инде. Менә без җыелабыз яшьләр белән. Безнең студентлар инде. Безнең татар Казаннан студентлар әз. Күбрәк безнең студентлар Мордовия, Пенза, Ульяновск, Самара татарлар инде. Вот и башкортлар. Без башкортларны бүлмибез. Менә алар барсы да татарча сөйләшмәсә дә, бик яхшы, конечно, бийләр, җырлар җырлыйлар. И безнең инде менә нинди безнең проблемнар. Менә без аны алдамаенча дөрес әйтәбез, дөрес сөйләйбез. Менә бу шундый бик зур проблем ассимиляция, беләсезме сез аны? Менә ир булса, или хатын булса татар, или хатын булса икенче милләт, шул гаиләдә катнашник инде. Татар теле бетә и мусульманство бетә. Беләсез анда 95%. Шуңар инде без менә татарларны бергәләштерәбез, аларга чаралар үткәрәбез, караоке җырлыйлар алар, походка җырлыйлар менә, спортка җырлыйлар. Менә шул ассимиляция турында бу яшьтән үк сез инде уйлый тоже өметләнә башлагыз инде. Менә безгә киләләр яшьләр. Мәктәптән соң кемнең нинди иманы, кемнең нинди милли рухы, кемгәдер бер нәрсә сөйләшергә итәргә кирәкми. Менә безнең инде без тырышабыз шул иманны үстерергә, шул иманны кузгатырга инде. Вот. Шул инде менә сезнең шул турыда үзара сөйләшегез, и шуның турында тоже уйлагыз. Менә мин уйладым, нәрсә сез бик яхшы укысагыз да, бик яхшы спорт шөгыльләнгәнсез, но барыбер иман кирәк. Менә ул иман, милли рух, ул сездән тора ул. Менә ничек сез үзегез белән сөйләшәсез, ничек үзара сөйләшәсез, и шуның нинди фикерләр сездә туа. Менә шулар без сезгә алып килдек бүләк. Моңар 250, бу шундый элекке заманадагы Коран. Но сез менә арабча монда белмисез дә күп үгез. Ну арабча менә укыгыз. Менә бу Коранга 250 ел. Менә ничә меңнәгән кеше, ничә замана аланы укыганнар. Шулай бит инде. Вот, шуңар сезгә мәктәпкә менә бу шундый бүләк. Значит, шуны карагыз. Шул сезнең иманны шул сезнең иманны үстерсен. Шуның турында сез уйлagыз. Гаепләр, алама әйберләр, бер нәрсә башта булмасын, бер нәрсә эшләмәгез, юллар төз булсын. Вот тогда сезгә әйтәбез. Dünya халын біліп болмай, біз бақалы біздің ешілер, көбігіздің тұрмыш ақиялары да бар. Бәлкі енді қой біреулергіз Мәскеуге көшер, Уқырған да кірер. Һәм енді зор шәһәрдә сіз Мәскеуде бір өзіңізіне болмайсыз. Сізні Рүстәм Фәйзовичтің штабында қаршы алашақлар һәм сізге енді buluşып, ярдәм итеп, Рүстәм Фәйзовичтің Мәскеуге барғаш әйтерсіз. Мен білем аны, біздің гимназияға келді ол деп. Шоңа көрә Рүстәм Фәйзович табыр қатыр рахмат.